1 сентябрь білім күніде якынлаша. Оқушылар да, оқытушылар да бірдей яңа оқу елына әзірләнә. Узган оқу елына нәтиҗәләр ясау, келіп туган проблемаларны билгеләү һәм яңа 2023-24 оқу елына бурычлар кую өчен мәгариф хезмәткәрләре бүген август киңәшмәсенә җыелды. Мәгариф хезмәткәрләренең традицион август киңәшмәсе район мәдәният йортында узды. Аның эшендә муниципаль район хакимияте башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры урынбасары, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе Рәмис Габдрәис улы Мөҗипов, профессор, тарих фәннәре докторы, Идел буе федераль университетының педагогика һәм психология институты директоры Айдар Миннемансур улы Калимуллин катнашты. Киңәшмәне район хакимияте башлыгының социаль мәсьәләләре буенча урынбасары Марат Рәшит улы Кәримов алып барды. Чарада шулай ук мәктәп директорлары, укытучылар, тәрбиячеләр, авыл җирлекләре башлыклары, җитәкчеләр бар иде. Киңәшмә алдыннан кунаклар һәм районыбыз педагоглары мәдәният йорты каршында оештырылган бай күргәзмә белән таныштылар. Пленар өлеш Россия Федерациясе мәгариф министры Сергей Кравцовның видео котлауыннан башланып китте. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Шакиров районда мәгарифнең торышы һәм үткән уку елы нәтиҗәләре белән таныштырды. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе Рәмис Мөҗипов Саба мөгаллимнәре эшчәнлегенә уңай бәя бирде һәм алга таба да уңышлар теләде. Республика күләмендә Саба районында гадәттәгечә югары урыннарны ала, югары дәрәҗәләргә җитә, күрсәткечләрен бөтенесен үти. Шуңа күрә инде мин бүген килеп, бөтен укытучыларга, педагог активларга, җитәкчелеккә инде рәхмәтне белдерәсем килә. Узган елның нәтиҗәләре турында сөйләшәчәкбез һәм инде киләчәк елга максатларны куябыз. Максатлар буенча инде безнең үзгәрешләр дә бар. Киләчәк уку елына ансы инде 21-нче тәрбиягә багышлаган. Безнең бу ел инде өстәмә өндә ясарга кирәк була тәрбиягә. Беренче инде көмеш медальләр, безнең хәзерге вакытта әйбәт 5кә укыган балалар алтын медаль алалар иде, аттестатта бөтенсе 5ләр булганда. Бу елдан инде көмеш медальләр керә. Аның өчен инде бала бөтен фәннәрне 5тән булырга тиеш һәм инде рөхсәт ителә 2-4ле. Менә бу яңалык. Икенчеләрдән инде хәзерге вакытта балаларны эш кушу турындагы яңа канун эшенә керде. Балаларның мәктәптә тәртибен сакларга, классларда тәртипне сакларга, чисталык турында, укытучыларга булышырга, чубутарга, агачлар утыртырга мәктәп территориясында элек әтиәниләрнең рөхсәте кирәк иде. Хәзер ул программага керде, канунга керде. Хәзер әтиәнинең рөхсәте кирәк түгел. Шуңа күрә менә мондый үзгәреш безнең мәгариф канунына керде. Һәм инде республика күләмендә безнең яңадан кабат яңа укытучыларга грант килде. Ул инде 3 ел дәвамында 10,000 сум өстәмә хезмәт хакына акча өстәлә. Хәзерге вакытта тагында әйтеп китәсе килә, 2020 елда безнең вузларда педагогик факультетта укый торган студентларга рөхсәт ителде мәктәптә эшләргә, кем соңгы курста укый, әйбәт укый, аларга рөхсәт ителде мәктәпкә эшкә керергә уку торган вакытта. Бу елдан инде шундый мөмкинлек киләтә укый торган студентларга да рөхсәт ителде. Без шуңа күрә көтеп калабыз. Безнең яңа студентлар, укытучылар, әйбәт укый торган студентларыбыз мәктәпкә килеп эшне башлаячаклар. Безнең республикада шуңа күрә 6 педагогик киләт эшли. Хәзерге вакытта инде бөтен мәктәпләргә алар белән элемтәгә кереп, үз студентларны кире мәктәпләргә кайтарып эшли башларга була.